Сәлам дуслар, эфирда мин Ранил Нуриев һәм татар эстрадасының иң матур һәм иң танылган җырлары тупланган музыкаль биеклек хит парады. Дуслар, сез 31 гыйнвар ювелирлар көне икәнен белә идегезме? Әйе дуслар, нәкъ бу көнне бөтен дөньяда халыкара ювелир көне билгеләнеп үтелә. Ювелир һөнәре иң борынгы һөнәрләрнең берсе, чөнки инде борынгыдан алып кешеләр бизәнергә яраткан. Бүген без хит парадыбызның резидентлары белән дә шушы темага сөйләшергә булдык. Шулай ук мин сезне дөньядагы иң кыйммәтле алка һәм беләзекләр белән таныштырырмын. Бүген без музыкаль биеклектә Әнвәр Нургалиевның «Соң дисем микән» дип исемләнгән җырын соңгы тапкыр тыңлыйбыз. Бу атнада җырчыга бераз гына сезнең тавышларыгыз җитеп бетмәде. Шуңа күрә ул безнең хит парадтан төшеп кала. Үтсәдә еллар тезелеп сафкан, йөрәк һаманда сине ярата. Атларда йөрми, хәбәрең килми, ике арада тирән кар ята. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Ике арада тирән кар ята, йөрәк һаманда сине ярата. Музыкаль биеклек тапшыруы сезне яңадан-яңа клиплар һәм популяр җырлар белән таныштыруын дәвам итә. Бүгенге премьерабыз Ләйсән Махмутовадан. Клипны бергәләп карыйбыз. Canım desem, kışağıma alıp seni kabat, koynar hisler bilen bir öpsem. Düşlerine girsem aşılanma, min bit seni canım bek sağınam. Üzgülene yürek ılda almay, suyutlarında min yanar. Oh, düşlerine girsem aşılanma, min bit seni canım.
Гөлназ Солтанова үзенә ошаган әйбернең бәясенә карап тормый. Ошаган икән, димәк, алырга кирәк. Дөньяда бер генә яшибез. Ничек ошый, шулай киенергә һәм бизәнергә кирәк. Бөтен матур әйбер дә кыйммәтле дигән сүз түгел. Кайвакыт гади генә алка да образга матур төсмер өстәргә мөмкин дип уртаклашты Гөлназ Солтанова. Ул бүген музыкаль биеклекнең 9-нчы урынында. Hürmetli radyo dinləyicilər, bugün bizdə qonaqda tanılğan яшь җырчы Гөлназ Солтанова. Һәм инде бик күп радио dinləyicilərini кызыксындырган сорау Гөлназ Сагыну җырының туу тарихын сөйләп китәләр. Бәхет эзлим, дөнья күрәм диеп, китсәм дә мин туган ягымнан, хыялымда кире кайтыр өчен, төн җиткәннән көтеп зарыган, җанга якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялган аяк, болын буйлап чабам һаманда. Yıldızlarga uğrilse de boyun, tomurlarım jirge beylenyen, sismelerinin sırlı şildir evvel, min jırlısı jırga eylengen, canğa yakın kişilerim bilen, kaynap yaşayım sırlı kalada, emme düşlerimde yalan ayak, balını boylap şabam hamanda. Туган үйім нишік рәхәт миңа, барлығын ғана білсәм дә, сиңа қайтқаш мин ғапға дип алам, кім булсам да қая йөрсәм дә, жанға якын кешеләрем белән, кайнап яшим серле калада, әмма төшләремдә ялан аяк, болын буйлап чабам һаманда, болын буйлап чабам һаманда. Ришат Фазлый Әхмәтовның алтын алкалары да, көмеш беләзекләре дә юк. Ни гаҗәп, кызларда да ул мондый әйберләргә игътибар итми. Ләкин Ришат сөйгәненә төрле бәйрәмнәргә алтын һәм көмеш әйберләр алырга ярата. Аларны хатын-кыз өчен иң кулай бүләк дип саный Ришат Фазлый Әхмәтов.
Koyalarda mini yürüyüm, Sina şeşekler ezilim. Bak şeşek atkan şımır, Şav şeşekte akı sirin, Ak şımırtta akı sirin, Aysın misin abirim, Ak şımırtta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Ak şımırtta akı sirin, Aysın misin abirim, Ak şımırtta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Uramlarda mini yürüyüm, Min haman sine ezilim. Vakit ütse de sizmim, Bir minutka da tüzmim. Akşımırta vakı sirin, Min haman sine ezilim. Akşımırta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Akşımırta vakı sirin, Min haman sine ezilim. Akşımırta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Ak şeşekler kulağımda, Tıram senin yolunda. Niler iken o yanıda, Kimler iken koyununda. Akşımırtta akı sirin, Ayşan yanına gelin. Akşımırtta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Akşımırtta akı sirin, Ayşan yanına gelin. Akşımırtta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Akşımırtta yak sirin gel, Min gaşık bulup yerim. Min gaşık bulup yerim, Min gaşık bulup yerim. Dünyadагы иң кыйммәтле ювелир эшләнмәләрнең берсе $80 миллион Wittelsbach бриллианты. Гөлназ Батталова мондый бүләккә шатланыр иде, ләкин шулай да андый кыйммәтле бүләк кабул итә алмас идем диде. 80 миллионга күпме кешене дәвалап булуы аңа тыңгылык бирми. Образларына караганда Гөлназ ювелир әйберләргә битараф булмавы сизелә. Чын күңелдән бүләк ителгән гади генә йөзеккә дә ул шатланачакмы диде. Sular aksa, söndürüp uşakны basarma. Belki esse yakınlardan, Jeli parday көкке ұшарma. Sanalarga to'la dünya, O'z maqsadingga sen to'g'ri qol. Alda yo'l og'ir bo'lsa da, boshqani saylarga oshiq qilma. Ikkilangan chaqda borib borar, yolg'onlar ota bor izlarni yo'ldirda. Meros bo'lib qolgan ota bobolar, bolam borisi yo'ldan bezaklaymiz onga. Yazı saf jir bular dawa, Jil bilan mahabbat tarala. Suv yoqqan tufraq ham havo, har vaqt yana
Даридей, даридей, дараридей, да. Mucizəyə dolu dünya, ümitimni ürəxiyə. Alda yol ağır bulsa da, başqana soylarga aşıqma. İlgilengen şartta barıp ora, yamatanlar ata var, izlerini yoldirda. Miras bula kalgan ata babalar, balın barısı yoldan bezatlayız olga. Siz bilesizmi, iң матур һәм кыйммәтле бизәнү әйберләрен кайда күреп булачак? Әлбәттә, дуслар, TMTV премияләрен тапшыру тантанасында. 15 апрель көнне кабатланмас образлар тудырылачак. Һәм билгеле сәхнәдә дә иң-иңнәре генә чыгыш ясаячак. Илдар Әхмәтов TMTV премиясенә лаек булырмы? Килгәч, барысын да белерсез. Белешмәләр өчен телефон 297 43 77. Сөюімні іздеп yolға шықтым, мен басмаған суқмақ қалмады. Көп жерлерге алып барды юллар, бары сиңа алып бармады. Барған сайын ұзын аявара, көппе юллар инде ұрадым. Барып жетмәс юллар болмайды дейлер, сиңа барып жетіп болмады. Yollar düz açılgan idi, geri qaytır yolunu tapmadın. Сиңа таба қаршы келген шақта, сен қол сілтеп артқа атладың. Барған сайын ізін аялара, көпме юллар инде ұрадым. Барып жетмәс yıllar болмайды дейлер, сиңа барып жетіп болмады. Болмайды дейлер, сиңа барып жетіп болмады. Барған юлда гел қаршылық, қызыл отлар яна һәр вақыт. Язмыш аты сенің тоқталышны, узып кете болмай тоқтатып. Барған сайын ізін аялара, көпме юллар инде ұрадым. Барып жетмәс yollar болмайды дейлер, сиңа барып жетіп болмады. Yollar bolmaydı deyler, сиңа барып жетіп болмады. Барып жетмәс yollar болмайды deyler, сиңа барып жетіп болмады.
Мәликә затлы һәм матур киемнәр ярата. Шуңа күрә дә аның бизәнү әйберләре дә бик күп. Төрле күлмәккә төрле ювелир эшләнмәләр ала. Мин кыйммәтле булуын булмавын карамыйм. Иң мөһиме матур булсын. Образларыма туры килсен дип сөйләде Мәликә. Яратуың бір қанатлар берді, сихри күшләр табып ұшамын. Йөрәгемнән шыққан отлар белән яқтым тәүге сөю ушағын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Яратуың матур җырын булып, бар дөньяга шаулый тарала. Ушагымда янам төннәр буе, ирекләнеп торам таңнарда. Яратуың бір қанатлар берді, сихри күшләр табып ұшамын. Йөрәгемнән шыққан отлар белән яктым тәүге сөю ушагын. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән. Гөлләр булып ятар идем, юлларыңа төшәлеп. Күзләреңә бер карасам, кала җаным бушанып. Сөйдем сине, син дә мине, сөяргә ышанып. Әлдә сөям, әлдә сөям, әлдә сөям шашынып. Кешереп сине, җаным. Тик яратуың диңгез дулкынындай, ушагымнан очкан ялкыннардай. Ул күтәрелә җаным түренә, һәм яңа җырым туа күңелдән.
Ли Шамсины ак алтын ярата. Ярата, ләкин ювелир эшләнмәләр тагып йөрми. Мәктәптә дә рөхсәт итмиләр, булай да тагырга яратмыйм. Мин алар белән сокланам гына, дип елмайды Ли Шамсина. Тавышын ерек назыла миңа, нурлы кояш күзләрең, өлешемә тигән көмеш болдай татлы сүзләрең. Сине уйлыйм мин, көмешем бит син, бәгырем син, бәгырем. Бергә булыйк, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, сине уйлыйм мин, сине уйлап янам мин, янам мин. Koyumda tilekte sevimni yo'g'altmaman, saqlarman min yürekte. Seni o'ylayman, kümüşüm bitsin, bäg'rimsin, bäg'rim. Birga bo'laylik, seni o'ylab yanam min, seni o'ylayman min, seni o'ylab yanam min, seni o'ylayman min, seni o'ylab yanam min, seni o'ylayman min, seni o'ylab yanam min, seni o'ylab yanam. Азали Зиннәт фикеренчә, кызларның ювелир эшләнмәләре күп булырга тиеш. Бер күлмәккә берсе, икенчесенә бөтенләй башканы тагырга кирәк. Азали шәхсән үзе шулай киенә. Күлмәккә кечкенә генә брош куйсаң да башка төсмер ала, дип уртаклашты Азали. Музыкаль бейеклек хит парадының 3нче урынын яулаган Азалины каршы алабыз. Şaklarda yürek jırgatula, gönül kıştay ışa köklerge, şayarası kille, yılmayası kille, her kimge, iyi güzel dünyası, iyi matur dünyası, yılmayıp yaşık elle, jirde.
Лилия Гыймадинованың алтын көмешләре күп. Ул күбрәк сары һәм ак алтыннан ясалган алка йөзекләр таган. Ювелир эшләнмәләрне ул кәефенә карап тага. Ә бүген без Лилиягә музыкаль биеклекнең көмешен тапшырабыз. Лилия Гыймадинова 2нче урын. Яратканда жан атканда бары дөньяда түгәрәк. Күңелләр канатланып оша, гүя язгы күбәләк. Яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Яратканда жан атканда ашкынып тора йөрәк. Ашкын өчен яшь йөрәккә тик тиңе генә кирәк. Яратканда жан атканда күңелләр чәчәк ата, кызарып кояш батада, елмаеп таңнар ата. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Бара кышлар безгә тиң. Яратканда дөнья матур, яратканда дөнья киң, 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 киң. Барлы булыйк синдә мин. Ниһаят, дуслар, хит парадыбызның абсолют лидерына да килеп җиттек. Бүген беренчелек Зәйнәп Фәрхетдиновадан. Легендар һәм кабатланмас җырчының алтыннары да, көмешләре дә күп. Ләкин ул аларга артык игътибар бирми. Бүген бар, иртәгә юк инде алар. Матди байлыкка артык игътибар итмим дип уртаклашты Зәйнәп ханым. Бүген ул хит парадыбызның иң югары ноктасында.
бәхетле кырылса сөюдән, мақсат бірден булып тұрса әгәр, бір-біріңні бәхетле итүдән, шунда ғана таңнар бірге атар, күзләр күзіне назылар, тилер язылар, язмыш бірге юллар юлға ятар, куллар кулыда һәр чак булырлар. Тапкан ярлар тиң пар булсын берүк, жанны жанга бергә кушарлык, канатларны канатларга куеп, дөньяга мен бергә кочарлык, шунда гына таңнар бергә атар, күзләр күзіне назлар, тилер язылар, язмыш бірге юллар юлға ятар, куллар кулыда һәр чак булырлар. Сүйсінмәс, мәңгі китмәс әлі, бәхеткә сәң шайқап түкмәсәң, Құдай биргән мәхәббәтеңне саклап, шит якларга тезем чүкмәсәң, шунда гына таңнар бірге атар, күзләр күзіне назлар, килер язылар, язмыш бірге юллар юлға ятар, куллар кулыда һәр чак булырлар, шунда гына таңнар бірге атар, күзләр күзіне назлар, тилер язылар, язмыш бірге юллар юлға ятар, куллар кулыда һәр чак булырлар, язмыш бірге юллар юлға ятар, куллар кулыда һәр чак булырлар, куллар кулыда һәр чак булырлар. Алтын беләзек тагып яки көмеш алка киеп йөрисезме? Мөһим түгел. Иң мөһиме, күңелегез чиста, йөрәгегез саф хисләргә бай булсын. Матди яктан түгел, рухи яктан бай булуыгызны теләп, мин Ранил Нуриев бүгенгә сезнең белән сау булашам. Икенче атнада шушы вакытта очрашырбыз. Пока.